Сәнмесез барыгызга да менә бүген эш буенча Яңа Константиновка дигән поселокка кирдек әле. Кем күрмәгән, шуларга әзрәк кенә информация кебек булыр. Монда яңа йортлар төзелә, җирләр сатыла, җир урыннары дип әйтик инде. Газ кергән, ут кергән. Монда детский площадкалар да бар, футбольное поле да бар әзрәк. Үзенә күрә. Әзрәк кенә әйләнеп чыгыйк әле. Обзор булсын. Күргәннәргә, күрмәгәннәргә. Да кемдер төзелеп ята, аны йортлар төзиләр. Күп очракта кайсы бер йортлар бер-берсенә ошаганнар, алар мөгаен төзүче компаниялар исеменнән сатылгандыр инде. Төзелгән булып чыга. Буш урыннар да бар. Монда кирәк кешегә урында алып була. Әзрәк кенә реклама була инде бу, но безнең бит Instagram көн сайын видео сорый. Көнгә берничә видео ясасаң да әйбәт әле. Диләр. Кем белгән карыйбыз инде. Шигрәк булып чыгар. Ана монда төзеләләр, урыннар күп. Бу якта төзелгәннәр әле сатып алмаганнар. Буш урыннар бар. Яңа Константиновка Казаннан Чаллы юлына чыга торган, Самосырово ягына таба чыга торган юл буенча барсагыз, вам дом продается деген аны. Организация строительная. Шул Самосыровага таба барганда, Казаннан чыгып килгәндә, соңгы светофордан соң, Константиновкага бурыла торган светофордан соң, километр, 2 километрлар буладыр инде, 2 чакрым үткәчтән, анда була тыкрык разворот. Шуннан төшеп, әйләнеп, сул якка китәсе була инде. Чөнки анда юл туры бит. Юл туры булгачтан сразу сулга борылып китеп булмый. Шул развороттан әйләнеп чыгарга кирәк була. Монда ярак түгел исламский зират ярак булмый инде. Әзрәк өскәрәк менсәң. Мотор йортларына инде, мотор йортлар төзелгән. Старак та моторрак йортлар бар. Рахат, табигать һәм саф һава. Бусы үзәк урамы була инде. Чыгып китә торган юл. Бик кызыклы исемнәр монда, урам исемнәре Алсу. Ягъни мәсәлән, семейная, гаилә урамы. Бик тә кызыклы урыннар булып чыга әле бу. Әзрәк баргачтан аркадан чыгып киткәчтән инде бу поселок бетә дигән сүз. Килегез, карагыз урыннар, бәлки кызык булыр. Урнашып та китерсез. Сәламәтлек барыгызга да.